Саламатсыз, эфирда Татарстанның Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада тормыш кыйммәтләнә, быел әлмәтләргә торак коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. 2025 елның 2нче ярты еллыгында тарифлар 17%-ка арта. Халыкны нәрсә бурчый, әлмәтләр бәйрәмнәр вакытында халык контроле системасында куркыныч боз сөңгеләренә, ишек алларындагы кар көртләренә һәм юлдагы зур чокырларга зарланганнар. Фатирларда һәм подъездда түзә алмаслык ис тора, проблема хәл ителми. Гагарин урамы 22нче йортта яшәүчеләр үз подвалларында чүплеккә һәм канализация агынтыларына тап булганнар. Яңа ел ялларында әлмәтләр Раштуаны каршыладылар. Тантаналы гыйбадәт кылулар шәһәр һәм районның 6 гыйбадәтханәсендә узды. Православие динен тотучылар иң төп бәйрәмнәренең берсен каршы алу өчен гаиләләре белән килделәр. 6 гыйнвардан 7 гыйнвар төненә епископ Мефодий Әлмәт шәһәренең Казан кафедраль соборында илаһи литургия үткәрде. Бу төп христиан бәйрәмнәренең берсе ул Гайса коткаручының дөньяга килүенә багышланган. Раштуа алдыннан христианнар 40 көн дәвамында итле, сөтле, йомыркалы ризыклар ашаудан тыелып тора, ягъни ураза тота. Бәйрәм чаралары 6 гыйнварда башлана. Христос пришел на эту землю, чтобы искупить грех Адама, искупить. Гайса бу җиргә Адәмнең гынахларын юлу, бөтен кешелекнең гынахларын юлу һәм үзен атасына курбан итү өчен килгән. Һәм бүген безнең өчен үзенчәлекле көн. 6 гыйнвардан 7 гыйнварга каршы төндә гыйбадәт кылулар шәһәр һәм районның тагын 5 гыйбадәтханәсендә узды. Соңгы илаһи литургия 7 гыйнварда иртәнге 8дә үтте. Раштуа хезмәтенә эләгә алмаучылар аның онлайн трансляцияләрен социаль челтәрләрдә һәм интернет платформада күрә алдылар. Быел әлмәтләргә торак коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. 2025 елның 2нче ярты еллыгында тарифлар 17%-ка арта. 1 июльдән яңача түләргә туры киләчәк. Торак коммуналь хезмәтләр өчен бәяләр артуның төп сәбәпләре турында тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе белән матбугат конференциясендә сөйләделәр. Коммуналь хезмәтләрнең ни өчен шактый артуының төп сәбәпләрен тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе Александр Груничев атады. Шуларның берсе бу өлкәдәге хезмәткәрләрнең хезмәт хакын арттыру. Кадровый вопрос или кадры, или заработная плата. Кадрлар мәсьәләсе һәм хезмәт хакы. Безнең карашка алар арасында тигезлек билгесе куярга мөмкин. Бу быел һәм алдагы еллардагы тариф компанияләренең төп билгеләүче чарасы гына түгел, ә киләчәккә дә. Шулай ук сәбәпләр арасында салым законнарының үзгәрүе, хәзер салым салуның гадиләштерелгән системасы буенча эшләгән оешмалар өчен өстәмә бәягә салымның 5-7% исәпкә алыначак. Примеры 60 миллионов, 5% это 3 миллиона. Мисал өчен 60 миллионнан 5% бу 3 миллион өстәмә акча. Аларны түләргә кирәк һәм алар тарифта каралырга тиеш. Шуны да онытырга ярамый, өстәмә бәягә салымны гыйнвардан түләргә кирәк, а тарифларны без закон буенча июльдән генә күтәрә алабыз. Шуңа күрә тариф үсеше 5% булмаячак, чөнки бездә компенсация алдагы чорлар өчен булырга тиеш. Коммуналь инфраструктураны модернизацияләү программасы да тарифларга 3% өстәячәк. Бу максатларга республика рәисе 10 миллиард сум акча бүлеп бирде. Иганә итмичә тарифлар тагын да югарырак үсәргә мөмкин иде. Моннан тыш бу акчалар ярдәмендә хезмәтләр сыйфатлырак була ала. Әлмәтләр фатирлары өчен 1 июльдән 17,5%-ка күбрәк түләячәкләр. Мисал өчен, күп фатирлы йортта салкын суның 1 кубы 10 сумга кыйммәтләнә. Юынтык суларны агызу бәясе 6 сумга артачак. Чүпне чыгару 1 кешегә 127 сумга төшәчәк. Ә җылылык өчен түләүләр 1 гигакалория өчен 420 сум булачак. Кичә республикада көндез һаваның максималь температурасы 2 градуска кадәр күтәрелде. Елның бу вакытында уртача тәүлеклек температура нормасы -10 градус. Юлдагы су агып китсен өчен юл хезмәтләре яңгыр сулары канализация челтәрләрен чистарттылар. Моннан тыш автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре шәһәр һәм район урамнарын көчәйтелгән режимда җыештыруны дәвам итәләр.
Усиленно работаем за городом, как на таких дорогах в сторону Красноармейки, Мактама. Шәһәр читендә тырышып эшлибез. Красноармейка, Мактама, Урау юлларны даими рәвештә җыештырырга һәм реактивлар сибәргә туры килә. 9 январь көнне Әлмәтне кордан чистарту өчен урамнарга 24 берәмлек техника һәм 26 хезмәткәр чыкты. Алар тротуарларны, паркларны һәм скверларны җыештыралар. Синоптиклар фаразлавынча, бүген төнлә һава температурасы -3 градуска кадәр төшү сәбәпле юллардагы су бузга әверелә. Мондый шартларда машина йөртүчеләргә юлларда уяу булырга кирәк. Әлмәтләр бәйрәмнәр вакытында халык контроле порталында куркыныч боз сөңгеләренә, ишек алларындагы кар көртләренә һәм юлдагы зур чокырларга зарланганнар. Әгәр хезмәтләр кайбер үтенечләргә вакытында җавап бирмәсәләр, бәхетсезлек очраклары булыр дип борчыла халык. Хәер, кайбер идарәче компаниялар әлмәтләргә куркыныч янаган очракта вакытында хәбәр итәргә тырышалар. Күрәсең, подъезд янындагы сигнал тасмасы биредә яшәүчеләрне Ленин урамындагы 50-нче йорт түбәсендәге боз сөңгеләре турында кисәтергә тиеш. Хәзер гыйнвар айы өчен хас булмаган җылы һава торышы аркасында алар юк диярлек. Җирле халык бәйрәмнәр вакытында халык контроле сервисында боз өемнәренә зарланган. Яңа ел каникулларында күп кенә оешмалар ял итте, ләкин алар арасына юл һәм коммуналь хезмәтләр эләкмәгән. Әмма шуңа да карамастан аларның эшләреннән канәгать булмаганнар табылды. Бу йортта яшәүчеләр ишек алдын кордан чистартуны сорыйлар. Алар тротуардагы кар көртләре бәхетсезлек очрагына китерергә мөмкин дип борчыла. Прошу убрать снег и лед с пешеходных дорожек вокруг дома. Йорт тирәсендәге җәяүләр юлларыннан кар һәм бозны чистартуыгызны сорыйм. Йортта күп пенсионерлар яши, таеп егылырга мөмкиннәр. Гаризаны новация идарәче компаниясына тапшырганнар. Заслонов урамы 6-нчы йорт ишек алдында шулай ук юллар проблемасы. Тик монда нәтиҗәләрдән күбрәк автомобильчеләр курка. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә, мондый бүләкне аларга водоканал хезмәткәрләре калдырган. Неделю, наверное, это вот яму как выкопали. Бер атна чамасы казыганнардыр, вак ташсыз күмгәннәр. Салкын вакытта әле берни дә юк иде, ә хәзер бөтен пычрак чыкты. Ә чокыр көннән көн зурая, бу хакта шулай ук җирле халык сөйләде. Әлмәтләрне башка проблемалар да борчый. Кайбер шәһәр кешеләрен башкарма комитет бинасында ил флагы булмавы канәгатьләндерми. Бәйрәмнәрдә әлмәтләр халык контроле сервисына 8 тапкыр мөрәҗәгать иткәннәр. Гагарин урамы 22-нче йортта яшәүчеләр үз подвалында чүплеккә һәм канализация агынтыларына тап булганнар. Инде бер атна фатирларда һәм подъездда түзә алмаслык ис тора, ә проблема хәл ителми. Өметсезлеккә бирелгән халык безнең телекомпанияга ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Урында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Отсюда, ну вот есть запах. Но мне Алла Есть позвонила, сустав? сказала, то, что они плывут. У них с унитаза прямо обратно все уплывает. Ну вот это бульканье, оно есть? Кто знает, от чего оно? Ужас. Котышкыш подъездда да канализация исе бар, бу түзә алмаслык ис. Бу истән беренче катларда яшәүчеләр генә интекми. Альберт Сөлейманов югарырак яши. Ират сүзләренчә, бу проблема даими рәвештә барлыкка килеп тора. Һәм идарәче компания әлеге вазгыять турында белә. По звонку приезжали, но опять-таки... Шалтырату буенча киләләр иде инде, ләкин шулай да 2-3 көн көтәргә туры килде. Подъездга керү мөмкин түгел, түзә алмаслык ис. 2 января 25 года. Течет не из трубы, а из-за трубы. Видео язманы идарәче компанияга җибәргәннәр, анда халык үзләре гаепле дип җавап бирәләр. Гаризаны кабул итәләр, ләкин проблема хәл ителми. Галина Абрамова безнең алда тагын бер кат коммуналь хезмәтләргә шалтыратып карады. Абонент сейчас не... Игнор. Ә без шалтыратып сөйләшә алдык. Компания вәкиле тагын бер тапкыр подвалны көн күреш чүп-чарлары белән халык үзе пычраткан дип кабатлады. Су басуга килгәндә проблема шулай ук системада түгел. Засорение системы водоотведения внутридомовой и канализации. Йорт эчендәге һәм канализация коллекторларының су агызу системасының тыгылуына еш кына халыкның канализацияны тиешенчә кулланмавы китерә. Ягъни канализацияга азык калдыклары, шәхси гигиена чаралары һәм башкалар үтәлләштерелә.
Шулай ук Лилия Әхмәди шынауларның хезмәткәрләренең урынга чыгуы, коелар тулган булуы һәм водоканалга гариза бирүләре турында әйтеп узды. Якын арада проблеманы хәл итәчәкләр дип ышандырды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.